битарафлык патшалыгы. Без аның вәзирләре. Уң булса да, сол булса да, баш орырга әзерләре. Бер туктаусыз бәрә торгач, башлар кымга сеңә бара. Тәвә кышы булып яшәп, бу башлардан нәрсә кала? Баш күтәрү юләрлек, язылмаган төп канунда. Хакимнәргә сәҗдә кылып гарипләнгән халык монда. Сукырлык та, шукраклык та тәндә түгел, безнең җанда. Спидтан да зәһәррәк вирус яши безнең канда. Кара урман, караңгы төн, әйе белән юк арасы. Кытылу өчен кар урманнан ничек кенә юл табасы. Бер куркыныч уй чагылып узды кисәк. Әллә барсына да кул селтәп, булай гына яшәргәме? Арган чак иде. Һәм ул миңа бик мәгънәле тоелды. Барысы да бер кебек, берсе дә әһәмияткә ия түгел кебек. Битарафлык җиле исеп куйды. Салкын. Кытышкыч бер уй уйлы яздым. Әле дә җанымның хәлсез чагы түгел иде. Яфрагы да селкенмәде. Ноябрь. Елның иң күңелсез вакыты. Алтын көз инде яфракларын койды, кышкы аклык әле җиргә иңмәде. Шәрә агачлар, караңгы кичләр, ачы җилләр, салкын иртәләре җанны да ишетә кебек. Күңелне төшенкелек били. Биләмәсен, караңгылыкның иң куйысы таң алдыннан була диләр. Димәк, түзәргә күп калмаган. Менә тиздән инде яктырыр. Өметсезлеккә бирелгән вакытларда искә төшерә торган ике яраткан риваятым бар минем. Берсе Сөләйман йөзеге турында. Акыл иясе саналган бу патша бармагында барысы да үтә дигән язулы балдак йөрткән. Авыр минутларында шуңа карап юана торган булган ул. Бер заман шундый көн дә җиткән. Бу сүзләр генә тынычландыра алмаган. Йөрәге ярсулы патша балдагын бармагыннан умырып салып, идәнгә атып бәргән һәм аның эшке ягында икенче язу барлыгын күргән. Бусы да узар дип язылган булган анда. Риваятның икенчесе теге дөньяга эләккән адамның Ходай белән әңгәмәсе хакында. Син булгачтан, ник соң мин синең барлыгыңны, ярдәмеңне бер дә тоймадым дип үпкә белдерә кеше. Җавап итеп Ходай аңа тормыш юлын күрсәтә. Бу юлны без бергәләп уздык. Күрәсеңме, ике пар эзне. Мин гел синең яныңда булдым. Әник алайса язмышымның иң авыр чакларында ташлабың мине. Бу урыннарда эзләр берәү генә бит. Әнә ничек авыр атлаганым ярылып ята дип дәгъва белдерә кеше моңа каршы. Эй, җүләр адам. Ул вакытларында мин сине кулымда күтәреп бардым дигән җавап ишетә. Тәрәзәңә бер көн әрді қарлы яңғыр, кемдер әйтті төсі язмышын
şulaydan gitti ulaşıp gitti uşulaşmay emegedir ukkalar dünyanın ağlamay gitti ulaşıp gitti uşulaşmay emegedir ukkalar dünyanın ağlamay ağır günlerinde düşününü kıskırar bir şime yılama düzimde sinirler seni yalğızın tügen sınımasın günelin valaların için yaşa yaşa bağrım seni yalğızın tügen sınımasın günelin valaların için yaşa yaşa bağrım yalğızım alğanda aragama dünyanı güngeleň tulganda demden söngün tuwa hoş terezelerin ayaş uzevala para perdelerni tünden söngün tuwa hoş terezelerin ayaş uzevala para perdelerni tünden söngün tuwa hoş terezelerin ayaş uzevalar para perdelerni tünden söngün tuwa hoş terezelerin ayaş uzevalar para perdelerni ayaş uzevalar para perdelerni Төшенкелек. Күпләрнең бүгенге хәлен әнә шул сүз белән билгеләп буладыр мөгаен. Сәбәпләре дә бар кебек. Акчасызлык, чарасызлык, тирәүндәге битарафлык. Моннан ничек чыгарга? Һәм гомумән үзеңнең эшкә халәтеңне җәмгыятькә сылтап утырырга ярыймы? Психолог Рамил Гарифуллин киңәшләренә колак салыгыз да нәтиҗә чыгарыгыз.
тормыш алай ук начар түгел икән бит әле дигән фикергә киләсез икән, димәк, яшисез әле. Ышандырып әйтәм. Төшенкелеккә бирелүчеләрнең 85% үз хәлләрен һич кенә дә тышкы факторларга, тормыш авырлыгы, акчасызлык, сияси тотрыксызлык һәм башка сәбәпләр белән бәйләп карамасыннар. Сәбәп кешенең үзендә. Тәҗрибәдән күренүенчә, акчасы, бай йорты, машинасы булганнарда еш кына төшенкелеккә дучар була. Эй Ходаем, хикмәт бөтенләй дә акчада булмаган икән дип ачыш ясый алар. Төшенкелекне боягына дин гынах саный. Ни өчен? Моны һәркем үзенчә аңлый. Мәсәлән, мин боягам, шул сәбәпле мин гынах эшлим дигән шәрехләү. Булай аңлау дөрес түгел. Минемчә, мин гынахлы, шуңа күрә җәзасын алам. Боягам. Ничек сәламәтләнергә? Гынахтан арынырга кирәк. Гынах нәрсә ул? Медицина телендә әйтсәк, психотерапевтка эш булган җирдә гынах та бар. Психотерапевтка кайчан эш бар? Сәбәпсез боегу булганда. Чөнки боегуның төшенкелекнең сәбәплесе дә була. Әйтик, якын кешең үлсә, бүтән төрле хәсрәт килсә. Күзгә күренеп торган сәбәп юк икән, димәк, боегуың гынахтан башлана. Инде гынахның каян килеп чыгуын ачыклык. Кемгәдер зур каза китерүең, кыйнау, куып чыгару, ниһаят, үтерү генә зур гынах дип исәпләмәгез. Зур гынах нәни генә күп гынахлардан җыела. Гомумән алганда, гынах синең әгының, ягъни эгоизм сүзенең тамырыннан алынган бу сүз. Үз үзеңә генә хезмәт итүе ул. Шул хезмәтең артык карап киттеме, авырый башлыйсың. Аллаһы Тәгалә кешене әнә шундый итеп яраткан. Игътибар иткәнегез бармы икән? Хатын-кызлар, аеруча күп балалы хатыннар неврозга ирләргә караганда сирәгрәк бирешәләр. Чөнки алар үз-үзләрен балаларына корбан итәләр. Гомумән, хатын-кыз ираттан күбрәк корбанчылрак. Ул күбрәк үзен түгел, бүтәннәрне кайгыртып яши. Яңа гына бала тапкан хатыннарда невроз булмый. Чөнки яшь ананың бөтен игътибары сабыена юнәлтелә. Менә баласы үсеп җитеп, мөстәкыйль яши башлагач, ана яңа үз-үзен күбрәк ярата. Үзен кызгана башлый һәм авыруга сабыша. Нәтиҗә: кешеләрне үзегездән ныграк яратыгыз, сирәгрәк авырырсыз. Айрым кешенең генә түгел, тулаем бер халыкның, милләтнең сәламәтлеге бар бит әле. Республика буйлап күп йөри торгач, мин шундыйрак фикергә киләм. Татарлар көчле, матур халык. Аның төшенкелеккә каршы торырлык көче бар. Бигрәк тә авыл җирендә. Чөнки анда традициялар, гырыф-гадәт әлегә яхшы гына сакланган. Бу исә зур көч. Авыл кешесендә эгоизм азрак. Менә шәһәрдә базар дип аталучы гыйфрит безне йотканнан йота бара. Һәр нәрсә долларга бәяләнә. Һәр эштә коры исәп-хисап. Файда эзләп. Үз анасында сатар дәрәҗәгә җиткереп, шәһәр тормышы кешене гынахка һәм ширгә урый. Төшенкелек неврозның бер төре ул. Невроз үзе берничә төргә бүленә. Әйтик, гап-гади эшкечелек. Бу да невроз. Я булмаса, яшәү максатыңны югалту, күңел бушлыгы. Бусы да невроз. Бик сәер тойылса да, күңелдә бушлык хасил булганда, психолог
психотерапевт менә мондыйрак киңәш бирә. Кайгылы кешеләр янында ешрак булыгыз. Җаназаларга йөрегез. Бу ни дигән сүз? Бу кеше кайгысы үз кайгыңны оныттыра, я булмаса бошлыгыңны тутыра дигән сүз. Контраст эффекты дигән төшенчә бар. Монда буларның шундый хәл, үлем китем, тирән кайгы, мин сау сәламәт бит әле дип шөкер итү сезне бушлыктан йылып алачак. Мәрхүмнәр рухына мөрәҗәгать итү, әрвахлар белән сөйләшү, монысы һич кенә дә мистикага өндәү түгел, сәламәтләнү чараларыннан берсе. Үлгәннәр рухына дуга кылуда чистаруның бер юлы. Үз үзен эзләгән кеше еш кына шул юлдан бара, дин белән кызыксынып китә. Яшәү максаты табуның иң идеаль асылы әлбәттә иҗат. Чөнки иҗат теләсә кайсы очракта да үз үзеңне күрсәтү ул. Күрсәтер өчен башта йөзең, үзенчәлегең булу кирәк бит әле. Иҗат итегез. Кулыгыздан килгәнчә нидер ясагыз, карагыз. Быйыгырга вакытыгыз калмас. Күрә караучылыктан иза чигүчеләрдә невроз белән еш авырыйлар. Бу очракта әлбәттә сүз физик күрә карау түгел, фәлсәфи төшенчә хакында. Үз үзеңне зур системаның бер кисәге итеп күрә белмәү, ягъни мәсәлән. Бит зур дөнья белән чагыштырганда синең шәхси проблемаларың бик кечкенә, бөтенләй чүп булып күренергә мөмкин. Әгәр син шулай карый белсәң, невроздан тизрәк сикереп чыга аласың дигән сүз. Бу язма дәвалау сеансы түгел. Бары тик уйланырга чакыру. Үз халәтегезне аңлап, мөстәкыйль рәвештә дөрес яшәргә өйрәнергә өндәү генә. Була мәлләр, пошаманга төшеп, котсыз уйлар тула күңелләргә. Җан җылысы дибез, була микән җан суыгы бездә, тереләрдә. Җан җылысы белән җылатырга телибез бит якын газизләрне, җан суыгы белән ишетергә телисездер бәлки сез кемнәрне. Җан җылысы төшкәч сөю шыта, шул җылыда тып-тын чәчәк бата. Чәчәк булгач кырау сугы бар бит. Җан асыгы, бу сүз синең хакта. Тегеннән дә кошчык булып кайтып, җылы җаным тәрәзәңә килер. Тәрәзәңдә булса җан суыгы, җан җылысы җиңәр, суык эрер. Дөнья бизәкләрең уңып бетсен, күңелең җылы төстән бушаганда. Бу хәл дөрес түгел, син ышанма. Җан җылымны көт син, бушаланма. Утlarымны яндырырга түгел, жылытырга диеп мин яктым. Күңелкәем сүнеп барганында, йолдыз булыр кешем мин таптым. Күңелкәем сүнеп барганында, йолдыз булыр кешем мин таптым. Утыннары итеп
Итеп салдым күңелемнең ялгызлыктан сулган гүлләрен төтен булып очсын дидем зәңгәр күккә газапларда үткән көннәрем төтен булып очсын дидем зәңгәр күккә газапларда үткән көннәрем Uşaqlarga salmay әлі саклап торам Хыялларның бары зәңгәрен Жырларымның барын Мұңнарымның барын Тормышымның матур мәлләрен Жырларымның барын Мұңнарымның барын Тормышымның матур мәлләрен Uşaqlarının yanlarında seni көтә Жырларымның иң мұңлысы Uşaqlarının утларынан көчле Сиңа булган йөрәк җылысы Uşaqlarının утларынан көчле Сиңа булган йөрәк җылысы Сиңа булган йөрәк җылысы Минем телефонын каян тапкандыр ул шаккаттым. Ярар, монысы мөһим түгел. Эш менә нәрсәдә. Пет университетының 1нче курс студенты Әнәс үзен начар хис итә һәм минем ярдәм итүемне сорый. Мин ямсыз, авыру, ябык. Мин хәерче, ялгыз. Минем дусларым юк. Миңа курсташларым белән аралашу кызык түгел. Чөнки аларның бар белгәннәре, кызыксынганнары дискотека, эчү, кием салым. Күпчелек курсташларым кебек үк мин үземнең булачак һөнәремне күрә алмыйм. Мин бөтен дөньясына һәм үземә нәфрәтле. Мине бер нәрсә дә кызыксындырмый. Университетка кергәнче китаплар укыйдым. Ә хәзер укырга да кызык түгел. Мине киләчәк куркыта. Чөнки анда караклар белән кабахәтләрдән башка кешегә урын юк. Мин бүген үземне кая куярга, нәрсәгә таянырга белмим. Берәр караңгы авылда укытучы булып эшләүне һәм айлар буе тамак ялгарлык хезмәт хакын ала алмыйча утыруны күз алдына да китерергә куркам. Ничек итеп гомуми сорауларга гомуми фикерләр белән җаваплар бирмиләр икән ул? Шунысын беләсе иде. Ярар, башлап карыйк. Һәр икенче яшүсмер, хәтта карап торышка аның бар да әйбәт кебек күренсә дә, үзенең хәлен нәкъ Әнәснеке кебек бәяләр иде. Үсеп килүче яшьләр дөньяны танып белүләре буенча бик фаҗигале бу. Һәрбер үсмер башка яшьтәшләренә хас булганча үзен бердән-бер кабатланмас һәм уникаль дип саный. Әйе, бер караганда алар хаклы да. Чөнки башта һәрбер баланың табигате, тормышны, аның казанышларын кире кагарга җайлашкан. Әйтик,
кечкенә вакытта кем дә булса аннан көчлерәк икән, икенче бала үскәч мин тагын да көчлерәк булачакмын. Кемгәдер әтисе уенчык машина сатып алган. Ә минем үскәч чын машинам булачак. Балалар бакчасында кем дә булса сәләтлерәк, башлыракмы? Ә үскәч мин беләсезме, нәрсә уйлап табам? 1 секунд ичендә кояшка барып җитә торган ракета. Әйе, ул барысын да уздырырга тиеш. Алайса, бу дөньяга нигә тудысың? Әмма бераздан үзе һәм дөньяга керә башлагач, аның кебекләрнең бик күп икәнлеге ачыклана. Аларның да синнән бер ким җирләре дә юк. Хәтта әле синнән дә яхшыраклар. Берәүләрне бу хәл күтәрелергә, камилләшергә һәм алга омтылырга мәҗбүр итә. Кайберәүләр исә канатлары сынып, төшенкелеккә биреләләр. Ялгызлыкта калалар. Аларга яшәү көннән-көн авырая бара. Үзеңне миллионнар кебек үк гадәти урталык кеше итеп тою яшь вакытта бик газаплы һәм кичереп булмаслык хис. Бу синең ишракмы, Әнәс? Ярый, дәвам итик. Мин ямсыз, авыру, ябык. Әйе, хәзер киң җилкәле, көчле мускуллар модада. Ә нинди проблемасы? Педуниверситетта менә дигән спортзал бар. Университетныкы ошамый икән, шәһәрнең теләсә кайсы районында подвалларда спорт секциялары эшли. Аларда да нәкъ синең кебек егетләр шөгыльләнә. 1 ел эчендә Шварценеггер кебек булмасаң да, ярыйсы гына нык гәүдәле, үз-үзеңә ышанырлык һәм үз-үзеңне хөрмәт итәрлек егет булырсың. Бу да сиңа кагылам, Әнәс. Минем тормышымда авырулар зор роль уйнады. Мин моның белән балачактан ук интектем. Үземне әхлаки яктан кыю дип саныйм. Әмма авырулар мине бик куркыта. Менә 10 еллап инде мин китап укымыйм. Шулай да иске гадәт буенча китаплар сатып алам һәм вакыт җитмәгәнлектән актаргылап кына чыгам. Югарыда китерелгән цитатаны бөек рус философы Николай Бердяевның «Үз-үзеңне танып белү» дигән китабыннан алдым. Әйе, теләсә кайсы өлкәдә зур уңыш казанган берәр эшлеклене алсак, аның биографиясы ул хәлсез һәм авыру бала булып үсте дигән сүзләр белән башлана. Бу шулай икән, Әнәс. Бәлки синең хәлгә икенче яктан караргадыр. Бу сине киләчәктә бөеклек көтә дигәнне аңлата түгелме соң? Тик менә кайсы өлкәдә? Мин моны бер тамчыда шаяртып көлеп әйтмим. Ярар, син үзеңне хәерче, акчасыз дип саныйсың ди. Алай дисәң, тормышлары уңышсыз булганнарның күпчелегенә аның өлешенә иң куркыныч уңыш, мул, бар яктан да җитешле балалык тиде дигән характеристика бирәләр. Минем сиңа үз вакытында пычмакка килеп терәлгән, калган тормышының көнен, сәгатен санап үткәргән бер кеше турында әйтеп китәсем килә. Безнең һәрберебез дә безне тормыш белән бәйләүче йөзләгән бау һәм меңләгән җеп белән әйләндереп алынган. Менә шул әлеге кешенең бөтен баулары һәм җепләре дә бер-бер артлы өзелә башлады һәм өзелеп тә бетә язды. Психологик яктан ул тормыш белән хушлашырга әзер иде. Бер яңгырлы, җилле, караңгы көз көнендә ул фани дөнья белән алыш-бирешен бетерергә ният кыла. Соңгы тапкыр әйләнеп керим дип, караңгы, шыксыз урамга чыга. Шул вакыт урам аркылы пычрак, юеш, ач, суыктан калтыранган бер эт чыгып барганын күреп ала. Мискин эт кинәт кенә әлеге адам алдында туктап кала һәм тавыш тынсыз гына артында чалгы күтәргән Газраил торган
хайваннар кешенең авыруларын һәм фаҗигасын кешенең үзенә караганда да яхшырак сизәләр. Әлеге адәмгә кара. Янәсе, шулай тормышың беттеме дә инде? Ярар, теләсәң эшлә. Мин юлымны дәвам итәм. Миңа әле кичен ашарга берәр нәрсә һәм җылырак йокы урынын табасы бар. Мин мөгъҗизалы күз ачылуга, әкияти кинәтләргә ышанмыйм. Әмма бу очракта әлеге кеше үзенең бәхетсезлегеннән һәм йомшаклыгыннан оялгандыр күрәсең. Бер кемгә дә кирәге булмаган кызганыч, мескен хайван кисәге дә тормыштагы ныклыгын, көчлелеген күрсәткән бит. Әмма иң мөһиме мөгаен бу кешенең аны тормыш белән бәйләүче берничә җебе калган булгандыр. Мөгаен бу җепләр тормыш мәгънәсе өчен җавап бирүче иң мөһим җепләр булгандыр. Буш карашлары белән этне озатканда ул мөгаен әллә никадәр гаҗәеп өметләр һәм вәгъдәләр белән тулы менә дигән тормыш үзәнен күргәндер. Әйе, тормыш дәвам итә. Әнәс, 18 яшендә сине тормыш белән бәйләүче бер генә дә җеп калмаганлыгына ышанмыйм мин. Аягыңда нык торырга һәм үзеңне тормышта кирәкле дип хис итү өчен әле сиңа үзеңне бу баулар һәм җепләр белән тагын да ныграк әйләндереп алырга кирәк. Бәлки без бу философик сөйләшүне юкка гына башлаганбыздыр. Эш бәлки тагын да җиңелрәктер. Әйтик, сиңа шушы яшеңә кадәр бер генә кыз да күз салмады дип. Бик мөмкин. 18 яшьтә гормоннар ярсып кына калмый, кутырып, тормышның бөтен офыгын каплый. Син әле ир егет. Кызларның фаҗигасы исә тагын да катырак була. Ир ат маймылдан әз генә мотор булса ярый диләр бит. Син үзең кебек үк бәхетсез кызны тапмый калмассың. Аның белән бер-берегезгә ярдәм кулы сузарсыз һәм эчке яктан да, тышкы яктан да искиткеч гүзәл затлар буларсыз. Тагын нәрсә әйтим соң инде сиңа, Әнәс? Кемдер кайчан да булса, кемнедер яшәргә иретәчәгенә ышанып бетмим мин. Җитмәсә, сүз һәм тынычландыру белән. Әгәр дә теләгең бар икән, үзеңә үзең генә ярдәм итә аласың. Сиңа авырмы? Интек, яхшылап газаплан, аннан гына үлмәссең. Чөнки синең хәзерге җан газапларын киләчәк тормышыңны төзү материалы. Һәм шунысына ышан. Бу синең киләчәк тормышыңда үзеңне генә түгел, янәшәңдәгеләрне дә яхшы аңларга ярдәм итүче иң кыйммәтле капитал булачак. Мин дә башка берәүдә синең өчен газаплана алмый, хәтта бик теләсә дә. Чөнки безнең һәрберебез дә үз вакытында газапланмый калмаган. Бу эшне син шәхсән үзең эшләргә тиеш. Бу кешелек дөньясында һәр вакыт шулай булган, була һәм булачак. Дөньяга сары көз килгәндә, җиһанга тынычлык иңгәндә, күңелеңә сагышлар салма син. Моңсулык эчендә калма син. Өметең артыннан барганда, абынып егылсаң юлыңда, булмый дип кулларын җибәрмә, сайлаган юлыңнан килгәндә. Күңелең төшермә юк барга, киртәләр кешене сынарга, башыңны күтәр дә бар алга, өметең кояшын акларга.
ütkende Күз яшьләренә күрсәтмичә кашып Елый икән елый ирләрдә Күз яшьләренә күрсәтмичә кашып Елый икән елый ирләрдә Көчен сынашканда Үземәлә көн итәм дигәндә Кайчакларда күңелләре тулы Елый икән елый ирләрдә Көчен сынашканда Үземәлә көн итәм дигәндә Кайчакларда күңелләре тулы Елый икән елый ирләрдә Вәгъдә биргән Ярлар ятлар белән үткәндә Мин көнләшмим диеп күкрәк кагып Елый икән елый ирләрдә Мин көнләшмим диеп күкрәк кагып Елый икән елый ирләрдә Язмыш белән көчен сынашканда Үземәлә көн итәм дигәндә Кайчакларда күңелләре тулы Елый икән елый ирләрдә Язмыш белән көчен сынашканда Үземәлә көн итәм дигәндә Кайчакларда күңелләре тулы Елый икән елый ирләрдә Кызык. Безгә үз гомеребездә күпме кеше белән очрашып сөйләшергә, алар белән ниндидер мөнәсәбәтләр булдырырга туры килә икән. Әйе, көн сайын диярлек яңа кешеләр белән очрашабыз. Кемнәрдер моңа артык әһәмият бирми, күнегеп беткән.
кайберләребезгә кешеләр белән аралашуы газап. Моның сәбәбе оялу галәмәте. Оялу, басынкылык гомумән халкыбызга хас сыйфат. Башкалар үз сүзләрен сүз итәм дип чәчрәп торганда, без эндәшми калуны хуп күрәбез. Шуңа да күп мөмкинлекләрдән колак кагырга туры килә. Оялу башлыча яшь җилкәнчәк чире минемчә. Инде үз үзеңне җиңә алмасаң, өлкәнәйгәч тә күләгә сыман яшәвең бар. Сүзне куертырдан алда Сәрия дигән кызның сөйләгәннәрен тыңлыйк. Ямсызлыгыма уңайсызланыр идем, төскә башка начар түгелсең диләр. Юнсыз гаиләдә дә үсмәдем, нигәдер оялам. Яңа кешеләр белән танышсам, ничек сүз башларга белмим, кан тибешем шәбәеп, йөрәгем дерли башлый. Текләп карасалар, колак очларына хәтлем кызарам, кулларым калтырый, үз-үземне онытам, тотлыгам, кыскасы җир тишегенә кереп китәрдәй булам. Минем белән сөйләшергә килгәне күренеп торган ачык йөзле кешеләрдән башка беркемгә дә ихлас түгелмен. Аңламаслар, көлерләр, гаеп итәрләр я сөйләгәннәремне гайбәткә әйләндерерләр дип куркам. Әйе, психологлар әйтүенчә, яшьләрнең яртысыннан күбесе оялу аркасында газап чигә. Бу бик начар. Чөнки уялган кеше матур тормыш кыра алмаячак. Аны хөрмәт итүләре дә икән. Гомер буе читтән күзәтүче булып, шәхси фикеребезне, уй-хыялларыбызны, ризасызлыкларыбызны белдерә алмый йөрүсәк, бу дөньяда яшәүбез төссез булачак. Уялуның ялгызлыкка китерүе дә бар. Әзмәни күңеленә охшаган кызлар янына килергә дә уңайсызланган егетләр яки миңа кем карасын дип үзен башкалардан түбән куеп өйдә генә утырган кызлар. Оялчанлык кешегә һөнәри өлкәдә дә комачаулый. Оялганнар беренче очраган эшкә урнаша һәм ул үзенә ошамаса да күнеп йөри белә. Күп психологлар оялчанлыкны нәселдән килгән сыйфат дип билдәли. Оялчан балаларның охшаш күрсәткечләрен табалар. Бу балаларның пульсы шәп тибә, алар яш йылы икән. Өлкәннәр экзема, бизгәк авыруларыннан янчы. Оялчанлыктан ничек котылырга? Характерның бу сыйфатын җиңү өчен психологлар берничә киңәш тәкъдим итә. Үзегезне башкалар белән чагыштырмагыз. Үткәннәрегезгә үкенмәгез. Бар кешедә хаталана, һәрберебез үз гомерендә кимсетелү хисе кичергән, әрләүләр дә ишеткән. Тормыш булгач, барысы да була. Үзегезне гаепле санамагыз. Дус-ишләрегезне күбәйтегез. Үз-үзегезгә бикләнмәгез. Моның өчен берәр компанияга чакыру кабул итү җитә. Тыныч булыгыз. Анда сезгә бер куркыныч та янамый. Матур итеп аралашырга өйрәнегез. Моның өчен көзгә алдындагы күнегүләр, сәхнә уеннары ярдәм итер. Берәр җаваплы очрашу я чыгыш алдыннан ныклап әзерләнегез. Уңышларыгызны бәялый белегез. Мин сөйләшмим таш диварлар белән. Мин сөйләшәм энҗе карлар белән. Мин сөйләшәм ләйсән яңгыр белән, арыш үскән шаулы яшь кыр белән. Мин көлешәм серле йолдыз белән, ай янында зәһрә ялгыз белән. Мин елмаям уйчан күккә карап, ак болыттай ак өметкә карап. Мин тирбәләм тургай моңнарында, кар урманның сәер шомнарында. Мин эндәшәм челтер чишмәләргә, яз җиледәй көндә искеләргә. Мин биешәм уйнак дулкын белән, һәрберсенең фигыль холкын белән. Мин сөйләшәм тамчы таллар белән. Мин сөйләшмим таш диварлар белән.
тик үз көйі Үзіміні күйгіні дегені Көйі кетіп тұра дегенде Көңіліменен көйлеп жүргені Көңілі кәйімі толы мұңына Тыңла әлі, тыңла танығына Көңілі кәйімі толы мұңына Тыңла әлі, тыңла тыңғына Әркімінің де бола тик үз көйі Әнкәй сөті білән күшкәні Бишегеннән кояшка үрелеп Үрмәгүлләрдәй үскәне Көйім толы мұңына Тыңла әлі, тыңла танығына Көңілкәйім толы мұңына Тыңла әлі, тыңла танығына Әркімінің әді бола тик үз көйі Шишімә инішінен күшкәні Ғүмір долқынарында тибірәліп Дәря диңгізләріні кешкәні Көңілкәйім толы мұңына Тыңла әлі, тыңла танығына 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 Кілешкей құяшқай көз қыса. Ноян бұлытлар жел бахадирына ерлеп алып, дүния ғизе. Ғамсіз долқынлар бір-бірсі білән ярышып, узышып, алтын қымлы ярға ялыша. Тик вақыт тегәрмәші бір ара пөшуге тираяқ дүм қараңғы. Құяш бұсқан, бұлытлар тозғыған, яр бұйыләм, ағашлар күл көмір. Ләкин сен біләсің, дүния зур, дүния кең. Түн артыннан яқты күн бар, күн артыннан ойлы түн. Әнә иш, жер езіне дауыл үйірме аша үріліп, еп-еш кенә қызлар қошыдай нәзік кенә ай қарай. Һәм сен біләсің, ул ай сенің йөрәгеңдәге өмет түгеленең игезәге. Кешене не йөртә?
Өмет йөртә. Кешене ни яшәтә? Өмет. Өмете белән кеше адам, өметсез шайтан. Күңелеңдә өмете булмаганның киләчәге көткәне бар. Өмет юлга кузгата, өмет еллар уздырта. Өмет күңелеңне җылытып тора. Килер бәхет булып, изге хәбәр хат булып, очрашыр сөйгәнең кадерлең булып, җитәчәк бәйрәм шатлык булып, отасы билет сөенеш булып. Һәркемнең өмете үзенчә. Һәркемнең күңелен һәр чак нидер җылытып торырга тиеш. Кояш нуры, өй җылысы, ачык чырай, балаң елмаюы, җыр моң тавышы, җылы хатирәләр, олы өметләр. Һәркем күңелен һәр чак нидер яктыртып торырга тиеш. Якты уйлар, килеш йөзләр, тәэсирле моңнар, сөйгәнеңнең күз нуры. Шунсыз кешегә яшәү кыен. Җиткән кызның өмете әйбәт киюдә. Тол хатынның өмете тол буйдакта. Ана өмете бала бәхетендә. Ир-егет өмете ил бәхетендә. Мәлсез туллар якты хатирәләр белән яши. Улын югалткан ана югалтуга ышанмый. Берәү гомер буе бәхетен эзли. Өмет йөртә кешене, өмет яшәтә кешене. Кечкенә булса да, өмет уты дөрләсен икән ул йөрәктә. Бәхетсезнең кардәше өмет. Булмасны өмет итмә, булардан китмә. Булар булмаска ышанма, кулыңдагыдан аерылма. Ерактан күргәндә алтын, якыннан бакыр күренер, килеп җитсәң чүп тә юк. Ягъни өметеңдә алдану. Адәм күпме яшәсә, шул хәтле өмет итә. Адәмне өмет яшәтә, гам какшата. Адәм яхшыны өмет итеп яманга түзә. Җаны барның өмете бар. Җеп өзелсә ялгарбыз, өмет өзелсә үзебезне ни белән алдарбыз. Җиңелне өмет иткән, бәхете кире киткән. Җомгага өметең булса, якшәмбәдән хәрәкәт ит. Зурны көтмибез, килсә отказ итмибез. Кешен яшәткән өмет белән ышаныч. Көтеп алган кадерле. Күпме өмет итеп, аздан кыры калма. Кыры өмет белән морадыңа ирешә алмассың. Начар ырлыктан яхшы өен көтмә. Өзелсә дә җепләр, өзелмәсен безнең өметләр. Өмет артка карамас. Өмет бездән, ярдәм Худайдан. Өмет булмаса, дөньяда берәү дә яшәмәс иде. Өмет гомер терәге. Өметеңне өзмә, күңелеңне бозма. Өмет яшәүнең маясы. Өмет киселмәсә, ризык киселмәс. Өмет канаты Каф тауына илтер. Өмет канаты җан саклый. Өмет канаты адәм җанын талдырмый. Өметленең үз дәүләте үзендә. Өмет муена артка борылмый. Өметнең иге чиге юк. Өметсез яшәмәс. Өметсез кеше өлешсез кеше. Өмет тау башында, әҗәл иң башында. Сукырга үлем җиткәнче һаман күзе ачылыр кебек тоела. Үткәндәге истәлекләр белән яшәү алда өмет бетү дигән сүз. Үткәннән гыйбрәт ал, хәзер белән гомер ит, алда өмет ит. Юлда ат очратырмын дип өмет иткән җәүлә армый. Ягъни өметнең рух бирүе.
Яхшы көнне өмет иткән яман көнгә түзәр. Яхшыны өмет ит, битәрдән сак бул. Хыялларың әгәр акыланмаса, кешеле булу кирәк югалмаска. Түземнәрне сына, күңелләрне авырлыктан чыгар юлын эзли. Юанышка булмаса да берни, киләчәккә йөрәк өмет эзли. Яхшыны яманнан аермыйча, бер шымык йөрәкне юк бардан да. Түземнәрне сынап йөрәгәрне авырлыктан чыгар юлын эзли. Юанышка булмаса да берни, киләчәккә йөрәк өмет эзли. Ышанышың кинәт югалса да, сабырлыгың жуйма бер кайчан да. Түземнәрне сынап, күңелләрне авырлыктан чыгар юлын эзли. Юанышка булмаса да берни, киләчәккә йөрәк өмет эзли. Хыялларың әгәр акыланмаса, кешеле булу кирәк югалмаска. Түземнәрне сынап, күңелләрне авырлыктан чыгар юлын эзли. Юанышка булмаса да берни, киләчәккә йөрәк өмет эзли. Киләчәккә йөрәк өмет эзли. Хөрмәтле радио тыңлаучы, якын дусларыбыз, әле сез Өмет гомер терәге исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Нәкый Сәнбәтнең татар халык мәкальләре, Гайса Хөсәйновның Таштагы язулар җыентыкларыннан, Дилбәр Булатованың Көлдән яралган гөл китабыннан, Сөембикә журналыннан, Юлдаш яшьлек гәзитләреннән алынды. Һәм Лилия Сәгыйдуллина, Зөлфәт, Гөлүсә Зарипова, Ленар Шәйх шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Рөстәм Закиров башкаруындагы Күңелем сынмасын исемле җыр, Филүс Каһиров башкаруындагы Йөрәк җылысы, Илсия Бәдретдинова башкаруындагы Ялай ирләр дә, Габделфәт Сафин башкаруындагы Һәр кемнең үз көе һәм Гүзәл Уразова башкаруындагы Йөрәк өмет өзми исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисәми.